Менә алар катнаштылар һәм ике программа буенча шушы Карамалы авылында шундый яхшы асфальт салынды, әле спорт площадкалар булачак, Алла бирсә, 4 миллионнан артыграк шундый программа нигезендә эшләр эшләнде. Без дә үзебезнең яктан ярдәм иттек, менә 30% инде аның бездән булды. Рәхмәт үзебезнең нефтьчеләребезгә. 500 меңнән артык акча бүленеп бирелде. Тагын бирәчәк без, Алла бирсә, һәм инде монда инде федераль программа аша, федераль бюджеттан акча бүленеп бирелде. Монда инде менә Карамалы авылы, аның авыл советы башлыгы беренче ярдәм булып шушы эшне тамамлады. Безнең районыбыз буенча барысы 24 программа, 34 миллионлык, бу инде бүтән финансированиесе анда местный бюджетта, үзебезнең спонсорларның акчасы да, федераль бюджеттан да акча каралган. 16 авыл советында эш бара. Иң беренчесе Карамалы авылында без аны ачабыз. Әле эшләр бар әле монда, бу устройство буенча, әле җирдә алып кайтырга кирәк, әле полностью выравнивать нужно, инде шул игровой, детский площадкаларны алып кайтырга, чынлап та бик яхшы булган, Үзебезнең менә подрядчик Инзил Такирович бик матур итеп вакытында эшләп өлгердек. Кар яуганчы, яңгырлар яуганчы эшләп өлгердек. Аны акчасы да бик соң килгән иде. Әле акчасын алар алмаганда, алар инде үз акчаларыннан шушы эшне эшләделәр. Һәм бик яхшы килеп чыкты. Без инде